Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Бу дөньяда беренче интерактив күргәзмә чолыга җиңү поезды килде. Шын геройларны күрделәр. Звездочки балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр Несир һәм Аю кушаматлы махсус хәрби операциядә катнашучылар белән очрашты. Шолыга җиңү поезды килде. Бу дөньяда беренче интерактив күргәзмә. Проект 2020 елда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына булдырылган. Хәрәкәт итүче поездда берничә тематик вагон. Шуларның берсендә хезмәттәшем дә булды. Экскурсияны аудиогид Лидия алып бара. Бу совет чоры туташының җыелма образы, ул паровоз машинисты. Аның белән бергә күргәзмәгә килүчеләр Гамилдан Мәскәүгә, Сталинградтан Берлинга кадәр юл үтәргә һәм бу куркыныч, салкын һәм ач вакытны кичергән кешеләр күзлегеннән сугышны күрергә мөмкин. Һәм биргә килүчеләр шул чор атмосферасын тоя һәм күрә алдылар. Поезд произвел свое особое впечатление о тех годах, о тех временах с первого месяца по День Победы. Как бы передает свое чувство уникальности каждого манекена. Все ощущается так, как будто сидит реально настоящий человек. На самом деле так кажется, как будто сидит человек. И как бы все по-своему уникально и все красиво оформлено. Дети должны знать нашу историю нашей страны, какой ценой далась эта победа в Великой Отечественной войне. Гордиться, какие были потери, но и мир, он завоеван трудом наших предков. Выставка очень важная, настолько она реалистичная, что есть небольшая грустинка, но и в то же время гордость, неоценимая гордость за наш народ. Музей составын цифрлаштыру өчен 79 панорама, 158 интерактив элемент һәм 159 экспонат фотографиясы булдырылган. Панорамаларга 46 видео интеграцияләнгән. Музейга килүчеләр сугышка кадәрге вакыттан алып, җиңү көненә кадәр 10 тематика вагон уза ала. Экскурсияны Яршоллы мэры Наил Мәгъдиев та узды. Мы не должны жить и работать Иванами, не помнящего своего родства и свою историю. Вот этот прекрасный проект «Поезд Победы» – подтверждение тому, что свою историю нужно знать. Җиңү поезды Шолда 14 мартка кадәр булачак. Аннары ул Ижауга юл тотачак. Лилия Гатина, Яна Вальдюта, Хирбекметов, Яңалыклар. Шын геройларны күрделәр. Звездочки балалар бакчасына Несир һәм Аю кушаматлы махсус хәрби операциядә катнашучылар килде. Балалар аларны җылы каршы алдылар, шигырьләр сөйләделәр, бүләкләр әзерләделәр. Барысын да үзебезнең материалда сөйләрбез. Бу тартмаларда азык-төлек тә, медикаментлар да, шәхси гигиена чаралары да бар. Махсус хәрби операциядә катнашучыларны барыннан да бигрәк шатландырганы балалар хатлары һәм рәсемнәр. Аларны звездочки балалар бакчасы нәниләре әзерләгән. На моем рисунке был изображен голубь, и он держал в своем клювике 3 облачка, и там было написано: «Солдат, победи, я тебя люблю, я хочу, чтобы ты вернулся». На моем рисунке был изображен солдат и девочка. Они стояли на берегу реки, и солдат дарил девочке цветочки. Традиционно в нашем детском саду проходит акция помощи участникам СВО «Поддержим наших». Акция является возможностью для воспитания у детей чувства гордости за свою страну, за родину и свой народ. Сабыйлар янына СВО катнашучылар килә алды. Аларның берсе Несир кушаматлы хәрби хезмәткәр. Ират үзе Смоленскидан алгысызлыкка 2022 елдан бирле ул контрактка кул куйган. Бабасының әтисе дә Бөек Ватан сугышында катнашкан. Хәзер исә Несир Россия мәнфәгатьләрен яклый. Потихонечку идем вперед. В любом случае, победа будет за нами. Только это вопрос времени. Приятно осознавать, что даже маленькие дети, я так понимаю, понимают, что в принципе происходит, и гордятся своими защитниками, солдатами, и оказывают, грубо говоря, моральную нам поддержку.
Потому что приходит понимание того, что мы защищаем, за что мы там, это наше будущее. Нестер белән бергә аю кушаматлы хәрби хезмәткәр дә килде. Ул үзе Брянскидан СВО башланганчы йөк машинасы йөртүчесе булып эшләгән. Ират сүзләренә караганда, Чаллыга ул беренче тапкыр гына килми һәм һәр вакыт аны ачык йөз белән каршы алалар. Очень трогательно, неожиданно, что вот так вот приезжаешь сюда, на Набережные Челны, тебя здесь так встречают радостно, даже вот самые маленькие дети, не говоря уже про взрослых. Даже вот дети рады, что вот приезжаешь, они для тебя готовят стихи, все рассказывают, показывают. Мы поддерживаем ребят не только с татарстанских подразделений, но и ребят, которые находятся в различных подразделениях. То есть мы находимся на связи с очень большим количеством полков, где находятся военнослужащие из нашего города, из других городов, как Республики Татарстан, так и всей России. Biz alarını sağınıp kütөбүз. Bilебиз инде биздин жиберген әйберләр бәлки кирәк тә түгелдер, но аларга кирәк белү, что без алар белән, без бергә, biz аларны яратабыз, көтәбез. Тиздән хәрбиләр яңадан сафка, алгы сызыкка әйләнеп кайтачак, ләкин алар үзләре өчен инде туган шәһәргә әйләнгән Чаллыга тагын килергә вәгъдә иттеләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерделәр. Чаллыга берничә көнгә хәрбиләр кайтты. Активистлар һәм волонтерлар алар өчен гуманитар ярдәм белән посылкалар әзерләгәннәр. Ә сугышчылар битараф булмаган Чаллы халкына рәхмәт хатлары һәм медальләр алып кайткан. Бүләкләү тантанасы картиналар галереясында узды. Очрашуда безнең төшерү төркеме дә булды. Вы награждаетесь медалью «Волонтер России». Волонтер Алексей Кашкаров хәтта югалып калды. Ират сүзләренчә, ул үзенә медаль тапшырырлар дип көтмәгән. Ул хәрбиләргә ярдәмне танылу өчен күрсәтми, әмма шуңа да карамастан, бүләккә һәм рәхмәт хатына бик шат иде. Медаль за помощь волонтерскому движению. Стараюсь помогать каждому волонтеру. У меня нету там одна группа, такая группа, вторая группа. Для меня все делают одну и ту же работу. Все помогают ребятам. 18 волонтер рәхмәт хатлары һәм медальләр белән бүләкләнде. Аларның ярдәме адресатка барып җиткәнен белгәч, волонтерлар шатлана. Ребята вот отправляют заявку, отрабатываем эту заявку и передавать им лично в руки. Вот самое приятное, наверное, это самое. И самое такое грустное, наверное, когда уезжаешь от ребят. Вот, это самое грустное. Ребята там остаются, а мы уезжаем домой. Волонтерларга бүләкләр тапшырган махсус хәрби операциядә катнашучылар килгән иде. Аларның берсе Нестер кушаматлы сугышчы. Ират тумышы белән Смоленскидан алгы сызыкка 2022 елның 24 февралендә эләккән. Анда волонтерлар ярдәме хәрәкәт итәргә көч бирә дип уртаклашты сугышчы. Передают по-разному. Из пищи что-то тоже приятно, там, сладенького когда-нибудь вечерком съесть. Поэтому это бесценная помощь. Очень приятно осознавать, когда за спиной у тебя находятся люди, которые готовы помогать до конца, так сказать. Все для победы. Моннан тыш волонтерлар хәрби хәрәкәтләр зонасына төзелеш материаллары, дроннар, җылы әйберләр, окоп шәмнәре, медикаментлар һәм башка бик күп нәрсәләр тапшыра. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 24-нче көне сәхәр ашауны төнге 3 сәгать 44 минутка кадәр тәмамларга кирәк. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 32 минутка туры килә. Уразаның шәригатьтә мәгънәсе ураза тотучы кешеләрнең үзләрен таң атканнан алып кояш батканчыга кадәр ашау ишүдән һәм җинси якынлыктан тыюларын белдерә. Ялгышып яки онытылып китеп берәр ризык алып капкан чакта ураза бозылмый. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. Все от производителя. С 16 по 21 марта. ТЦ Грин. Центральный вход. Вы знаете, чем питаются вегетарианцы и что кушать в пост? Вегетарианские колбасы, вареные копченые, растительные котлеты и пельмени. Выбирайте здоровое питание и покупайте в Чайном дереве в 105-м Новохитово. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». Улица Полякова, 2А.